Siz millet yaşayışын яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Хөрмәтле тамашачылар, без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Милләттәшләребезнең күркәм гамәлләре, күренекле шәхесләре, гомумән милләт яшәеше безнең игътибар үзәгендә. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Ульяновскийның иң яхшы ана теле укытучысы, мәгариф ветераны Венера Вахитова белән танышырбыз. Мин туганмын укытучы булып. Тумыштан укытучы булганым. Менә шундый кичкенә вакытта мин балаларны укыта идем. Татар китабы йортында татар теле курслары башланды. Бу курсларның шундый гомуми үзенчәлеге бар. Алар музейда үтә. Моннан тыш без тарихи урында, тарих шәхесләр яшәгән, эшләгән, шашкан урында тел өйрәнәбез. Мәскәүнең татар мәдәни үзәгендә яңа иҗат сезоны ачылды. Без барыбыз да авыл балалары җыелган. Безнең инде нинди җыр булсын инде? Авыл турында җырыбыз. Урам кие. Төмәндә урта һөнәри белем бирү оешмаларының педагогик хезмәткәрләре арасында ел остасы дигән конкурс узды. Мастер года это своего рода. Ел остасы конкурсы урта һөнәри белем бирү системасында кадрлар резервы кебек, чөнки монда бер тапкыр катнашкан кеше алга таба да камилләшүен дәвам итә. Тапшыруыбыз башында Ульяновскийга юл тотыйк. Ул сабый чактан ук укытучы булырга, балалар белән эшләү турында хыяллана. Аның бу теләге шул чаклы көчле була, 8нче сыйныфны тәмамлау белән Татарстанның Арча педагогия училищесына укырга китә. Һәм менә шул еллардан башлап ул 70 елга якын һаман да мәгариф тармагында хезмәт итә. Сүзебез СССР халык мәгарифе отличнигы, Ульяновский өлкәсенең иң яхшы ана теле укытучысы дигән мактаулы исемгә лаек булган мәгариф ветераны, актив җәмәгать эшлеклесе Венера ханым Вахитова турында бара. Укытучылар көне алдыннан безнең хәбәрчебез Рамис Сафин Венера ханым белән очрашып, аны беренчеләрдән булып һөнәри бәйрәме белән котлап кайтты. Аның сөйләшүеннән, кеше белән аралашуыннан гына түгел, атлап йөрүеннән үк бу ханымның чын татар зыялысы, чын укытучы икәне күренеп тора. Сабыйчактан ук укытучы буларга хыялланган кызның теләге дә тормышка аша. Мин туганмын укытучы булып. Тумыштан укытучы булганым. Менә шундый кичкенә вакытта мин балаларны укыта идем. Агач яфракларына яздырып аларны. Узган гасырның 50нче елларында ул тормышка чыгып, иренең туган ягы Чуашстанның Кызыл Чишмә авылында укыта башлый. Беренче көннән үк ул малай кызларны укыту белән бергә аларны дәрестән тыш чаралары белән кызыксындыра, КВНнар уздыра, ил буйлап сәяхәтләр оештыра. Балаларны шундый ярата идем. Менә алар белән истәмә эшлидек. 7нче класс балаларын, 30 баланы бер пионер вожатый белән Волгоградка алып киттем. Анда күрсәтеп кайтты, геретеп бөтенесен менә шулай. Менә ничек шулай алып чыгып китәргә кирәк. Аннан мин яңа класс алдым, инде аларны чыгарга 8-не бетергәннән соң 5нче классны алдым. 6нчы класста аларны по Золотому кольцу, Золотой кольцога алып киттем. Тагын бер вожатый белән. Менә шулай бөтен Мәскәүне, бөтен Золотой кольцо, бөтен төньяк шәһәрләрне күрсәтеп кайттым. Инде күп еллар узган булса да, бүген инде ир уртасы булган егетләр, әни генә түгел, әби булган кызлар ул көннәрне әле дә хәтердә саклыйлар. Илебезнең 10тәдән артык шәһәреннән әле яңа гына булган очрашуга кайтучылар да ул көннәрне сагынып сөйләделәр. Татар теленнән укыта иде. Класс җитәкчесе буларак ул классны бик менә шулай җыйды. Без дәрес белән генә мәшгуль түгел идек инде. Менә класстан тыш безнең тормышта бик көчле фестивальләр, кружоклар, бию кружогы. Ул безне экскурсияләргә алып барды. Ул безне биюләргә өйрәтте, җырларга өйрәтте. Без хәтта аның өйләрендә биеп ята идек. Аның тормыш иптәше, тагын кызы безгә шундый мышлай биергә, алай биергә, булай биергә дип безне шулай өйрәтәләр иде. Үзе таләпчән дә иде, үзе бик дәресләрне матур итеп алып бара иде. Ул бездә татар теле һәм татар әдәбияты дәресләрен укытты. Бигрәк тә инде безгә татар әдәбияты дәресләре укыту аны бик ошый иде. Ник дисәгез, ул шундый матур итеп алып бара иде. Тагын вне класс урысча итеп әйткәндә инде вне классны чтение булгандыр инде ул. Ниндидер без китаплар укый идек, аларны рольләргә бүлеп укый идек. Алар турында һәр персонаж турында нәрсәләрдер үзебезнең уйларыбызны, ниләребезне сөйли идек. Яңа гына 85 яшен тутырган Венера апа үзе дә аларны онытмый. Хәтта парта артында кемнең кайда, кем белән утырганына чаклы хәтерлим ди. Укучылары турындагы матур истәлекләр аның күңелендә генә түгел, ә менә бу дәфтәрләрдә һәм фотоальбомнарда да саклана. Иң яхшыларын, гелбиштеләрен, дневникларын, дәфтәрләрен шулай калдырганын сакладым инде. Сагынып карыйм аларны.
искә төшерәмен. Ничә укуганнар, менә бик матур язучылары бар, бик яхшы укучылары бар иде. Менә бу альбом 1985 елда чыгарган классымның альбомы, үзләре шуны җыеп тутырып калдырдылар. Карточкалар белән шигырьләр язып, рәхмәтләрен әйтеп, аларны мен 5нче класста алган идем, 85тә бетерделәр алар. Менә хәзер дә алар онытмыйлар мине, кайтып йөриләр. Мәскәүдән кайталар, күбесе врачлар, педагоглар, зур кешеләр булдылар. Чаллыдан кайталар, Казаннан кайталар, Мәскәүдән кайталар, специально кайтып күреп тә китәләр. Узган елны Венера Вахитова өлкә татар автономиясенең Ульяновск өлкәсенең иң яхшы татар теле укытучысы дигән күкрәк билгесенә дә лаек булды. Аны алганнан соң яшь укытучылар алдында чыгыш ясап, ул укыта торган фәннең белән бергә балаларын да яратырга, таләпчән булырга да өндәде. Мин Рамис таләпчән укытучы, строгый укытучы дип әйтегәндә, усал диләр мине шуңа күрә. Ә мин усал түгел, мин балаларны яратам. Балаларны яратам мин, ләкин алардан таләп итәмен, белсеннәр дип. Таләпчән дигәннән үзеңә үзең читкә китеп карарга кирәк үзеңә. Менә таләпчән кеше шундый була, ул кайсысы үз предметын, үз фәнен яхшы белә. Шул үз дәрәҗәсенә укучыларын күтәрергә тырыша. Шуңа күрә алар миннән түбән булырга тиеш түгел. Развитие булмас иде, үсеш булмас иде. Әгәр дә алар миннән узып китмәсәләр, я булмаса минем дәрәҗәдә булмасалар. Венера Пазок еллар мәктәптә эшләп, лаеклы ялга чыккач та өйдә утыра алмый. Башта Ульяновскида, аннан Казанда Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлап, мәчеттә ислам нигезләрен гарәпчә укырга, язарга өйрәтә башлый. Әтиәнием дини кешеләр иделәр. Әти берничә мәдрәсә бетергән. Миңа юл ачылып кына торды дингә миңа. Аллаһы Тәгалә ачып торды юлны. Менә монда килгән, шәһәргә килгәннән соң да Скринскидагы мәдрәсәне өчен бик шатланамын мин. Типле белем бирделәр анда. Минем бер гадәтем бар шундый, нигә бүләк бирергә яратам мин менә. Аннан соң бүләкне бирәм, Аллаһ Тәгалә миңа аның урынына күпләп бирә, менә бирегә кушкан. Алла Субханаһу ва Тәгалә садакаңны бирегә кушкан. Садака түгел, бүләк итеп алыгыз дим мин. Менә намазга басучыларга, беренче мәртәбә намазга басучыларга мин бер күлмәгемне бирәм. Намаз күлмәге. Намаз күлмәге бирәм. 70 елга якын педагогик стажы булган укытучының тормыш иптәше Фаяз абый да укытучы була. Төрле елларда шәһәр мәктәпләрендә директор булып эшли. Бүген инде мәрхүм булган ире белән алар 3 бала үстерәләр. Минем ирем кызурак иде, кызу иде. Ул кызу кеше булмаса, ул эшен эшли алмый, ул 20 ел директор булып та эшли алмый, кызу булмаса. Менә ул кызганда мин яшмим. Мин яшмим бер сүтә. Хатын яшмәскә тиеш. Чирилдеп, ир кеше белән урышышып талашырга тиеш түгел. Хатын кызның эше буйсыну, ир кешенең эше семьяда, гаиләдә, гаиләне тәэмин итү. Менә ул кадерле булырга тиеш. Шуңа күрә ирне хөрмәт итсәң, үзең дә кадерле буласың. Мәктәптә укытучыда иде ир хатыны, ана буларак та мин бик бәхетле булдым ди тәҗрибәле укытучы. Ә бәхетле йолдыз астында туган хатын кыз өчен моннан да зур уңыш булмый торгандыр. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, татарлар. Казандагы татар китабы йортында татар теле дәресләре укыта башладылар. Сөйләм клубына йөрүчеләрне башлангыч һәм дәвам итүчеләр төркеменә бүлгәннәр. Һәр дәрес кызыклы форматта үткәрелә. Мисал өчен фонетиканы җырлап өйрәнәләр. Пластинкалар тыңлыйлар. Тулырак киләсе сюжетта. Әлеге җыр дәвам итүчеләр төркеменең дәрес ахырында туган уртак иҗат җимеше. Беренче көнгә нәтиҗә. Тик моңа ирешкәнче бераз тырышырга туры килде. Татар китабы йортына татар телен өйрәнергә теләүчеләр агыла. Гомумән 50дән артык кеше язылган һәм аларны башлангыч һәм дәвам итүчеләр төркеменә бүлделәр. Шунысы сөендерә, яшьләр күп. Монда бит инде үзеңнең яшьтәге кешеләр белән аралашасың, олырак кешеләр белән аралашасың, башка фикерле кешеләр белән аралашасың. Алар башка дөньяны ача һәм алар белән эш итәргә кызык, кирәк. Миңа бик татар мөхите ошый. Мин музыка татарча бик яратып тыңлыйм һәм монда аралашырга татарча килдем. Татарчаны күп яратам сөйләшеп. Ама мин һәр вакытта, вакыт юк, кеше дә юк сөйләшкәле. Аның өчен монда килдем. Мин
Омскта яшәдем, мин дәресләрем булмады мәктәптә, укытмадылар миңа татар телене. Аның өчен әтиеммен, инеммен генә сөйләштем, аның өчен татарчаны беләм. Ама ясып, укып белмим, белсәм шум, ясам шум, укыйм, аның өчен монда килдем. Безнең тапшыру төркеме булган дәрескә телне өйрәнергә теләүчеләр Татарстанның төрле район шәһәрләреннән, Омский, Ульяновский төбәкләреннән килде. Әлбәттә, һәрберсенең татарча өйрәнү өчен үз сәбәбе. Әйтик, Наилә Фәйзрахманова рус, инглиз, испан, француз телләрен яхшы белә. Үз ана телемдә аралашуга ихтыяҗ бар ди. Миңа татарча тел җитмидер, мин эштә урысча сөйләшәм. Шуңа мин йөри башладым. Күп клубларга ярдым, түгәрәкләргә моннан башка. Кызыл скамьяларда Кабан күле янында да булды, татар түгәрәге. Татарча сөйләшсәм, кеше белән якынлашам кебек, һәм үземнең тарихымны яхшырак сизәм кебек. Шуңа минем теләгем бар. Өйдә генә сөйләшмәскә, күбрәк җирдә сөйләшергә. Ягә 20 яшь, ул үзе музыка белән шөгыльләнә. Ул бит пока ул ел итә бер ел. Татар китабы йортында һәр төркем атнага берешәр тапкыр татар теленә өйрәнәчәк. Дәресләр 3 ай дәвам итәр дип көтелә. Шул вакыт эчендә үзара аралашырга, төрле темаларга фикер алышырга өйрәнергә тиешләр. Һәм иң мөһиме, бу грамматика укып утыру гына түгел, ә нәкъ менә сөйләм клубы форматында. Дәрес алып барырга журналист, җыр текстлары авторы Зөләйха Камалованы чакырганнар. Бу шын мәгънәсендә дәрес булмаячак. Без күз алдына китергәнчә мәктәпләрдә кебек дәрес түгел, әлбәттә без күбрәк сөйләм клубы дип әйтер идем мин хәтта. Һәм мин үземә кызык булган әйберләр, нейрошелтерләр, җырлар, китаплар, кинолар турында сөйләшергә, бәлки аларны карап, алар турында ниндидер әңгәмә корырга, кешеләрне бер-берсе белән сөйләштерергә һәм менә бу сөйләм барьерын ватарга тырышудан гыйбарәт булачак инде. Дәрес, җырлар, Сөйләм клубы татар китабы йортында инде 2нче мәртәбә үткәрелә. 1 февральдән июньгә кадәр булган. Ул вакытта әдәбият, театр, сәнгать, тарих, сәясәт темаларына сөйләшкәннәр һәм яхшы гына нәтиҗәләрен дә күргәннәр. Бу юлы укытучы да башка, өйрәнү стиле дә башкача булачак. Беренче дәрестә үк музыка күбрәк яңгырый. Катнашучылар бергәләп җырлар язып карыйлар. Ниндидер эксперименталь форматлар 2нче сезонда күбрәк булачак. Аннан соң гомумән бу курсларның шундый гомуми үзенчәлеге бар. Алар музейда үтә, музей булгач безнең менә мондай экспериментларга мөмкинлекләребез күбрәктер дип уйлыйм, чөнки без менә шушы дәресләрнең кайберләрен башка музейларда үткәрәчәкбез, Милли музейның башка филиалларында булачакбыз. Моннан тыш без тарихи урында, тарих шәхесләр яшәгән, эшләгән, шашкан урында тел өйрәнәбез. Бу инде безне үзеннән-үзе ничектер күбрәк иҗатка этәрәдер төсле. Менә бу сезонда шундый яңа тәҗрибәләр, экспериментлар күбрәк булыр. Бу сөйләм курсына йөрүчеләр язган сүзләрдән нейросеть иҗат иткән җыр. Шундый кызыклы алымнар күп булачак. Тагын шунысы игътибарга лаек. Татар китабы йортында ноябрьдә балалар өчен дә татар теле дәресләрен булдырырга ниятлиләр. Гомумән, теләгән кеше мөмкинлеген таба. Әйтик, бу көннәрдә Казан мэриясендә дә, Казан федераль университетында да татар теле дәресләре башланачак. Димәк, ана телен белергә теләүчеләр өчен киртәләр юк. Илья Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Мәскәүнең татар мәдәни үзәгендә яңа иҗат сезоны ачылды. Biz барыбыз да авыл балалары җыелган. Безнең инде нинди җыр булсын инде? Авыл турында җырыбыз. Урам кие. Төмәндә урта һөнәри белем бирү оешмаларының педагогик хезмәткәрләре арасында ел остасы дигән конкурс узды. Мастер года это своего рода. Ел остасы конкурсы урта һөнәри белем бирү системасында кадрлар резервы кебек, чөнки монда бер тапкыр катнашкан кеше алга таба да камилләшүен дәвам итә. Мәскәүдә яшәүче татарлар өчен көз айлары башкаланың татар мәдәни үзәгендә кабат җыелу өчен бер форсат ул. Биредә яңа иҗат сезоны ачылды. Традиция буенча бу көнне концерт күрсәтелде һәм Мәскәү татарлары мөхтәриятенең иң актив әгъзаларын бүләкләделәр. Әсәдуллаев йортында узган әлеге кичәгә килүчеләр булачак чаралар һәм иҗади вакыйгалар турында да белә алды.
Мәскәү татарлары һәм кунаклар өчен мәдәни үзәк нәрсәләр әзерләде икән? Урындагы хезмәттәшләребез сюжетын карыйк. Бу көннәрдә Мәскәү кабат татар җырмыңына күмелде. Бакча сезоны ябылганнан соң башкала татарлары үзләренең яраткан мәдәни үзәгенә ашыга. Шунысы аерым игътибарга лаек. Мәдәни үзәккә гаиләләре белән киләләр, иҗат коллективлары түземсезлек белән очрашулар көтә. Һәр кемнең кәефе күтәренке. Жаңа җыр өйрәнергә тырышабыз. Безнең жаңа килүчеләребез дә бар, иске кешеләребез дә бар. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Шуның өчен горурланып без барыбыз да авыл балалары җыелган. Безнең инде нинди җыр булсын инде? Авыл турында җырыбыз. Урам кие. Әйдә. Татар мәдәни үзәгенең иҗат коллективларына йөрүчеләр яңа сезонга бик җаваплы карый. Җырлар, биюләр, милли киемнәр барысы да алдан әзерләнә, идеяләр дә туып тора. Берничә коллектив, яңа коллектив килде. Алар белән яшь педагоглар занимается. Вот. Минем үземнең студия баяны расширяется, зурая бара. Мин балаларны гына түгел, олыларны да өйрәтәмен баянга, аккордеонга, гармонга. Хәзер инде Курай белән таныштыра башладым. Шулай татар коллективларына яңа өлеш кертәбез. Һәр вакыттагыча иҗат сезоны ачылганда тамаша залында алма төшәрлек тә урын юк. Мәскәүлеләр җәй айларында татар җырларын, туган телдә аралашуларны, очрашуларны сагынган. Җәй көне нинди җырлар өйрәнгәнбез, шуларны халыкка күрсәтергә дип җыелабыз. Бездә зур бәйрәм, шуңа күрә күңелләребезнең күтәренке, кәефләр яхшы. Шунысы мөһим, татар иҗат төркемнәренең балалар коллективлары да оеша башлады. Бу сезонда алар Мәскәү татарларына сәләтләрен күрсәтәчәк. Без Хәзинә җыр бию ансамбле һәм балалар ансамбле балачак. Хәзинә ансамбленең быел шундый билгеле датасы 5 ел. Безнең әлбәттә шушы матур бәйрәмгә әзерлек башланачак. Һәр кемгә дә уңышлар телибез. Көзне мондый кәеф белән каршылаганда уңыш елмаюы көн кебек ачык. Тамашачылар яшь артистларны алкышларга күмде. Инде бу көнне сәхнә тотучылар дулкынлануын сиздермәскә тырыша. Исмаиловлар гаиләсендә балаларга татар телен өйрәтү бик мөһим. Бу эштә татар мәдәни үзәге зур өлеш кертә. Мин теләр идем, чтобы минем кызым үскәч татар гадәтләрен онытмады. Вот, и без поэтому 2 ел йөрибез инде бу татарский центрга. Вот, и татарский центрга йөргәнчә ул татарча бер сүз дә белмәйде. И вот без качан начали ходить, ул хәзер, можно сказать, свободно татарча сөйли. Татар теле анарга ачылды. Адилә камера алдында бераз ялса да, сәхнәдә бөтенләй ачылып китте. Мәдәни үзәккә килүче кунаклар яшь буынның киләчәге өметле булуына шикләнми. Настроение инде бигесе бик шикер, улча әйткәндә боевой. Вот, Алла берсә бүген инде матур гына иткәреп барабыз да үткәрәбез, һәрберебез номерларыбызны Аллага шөкер. Вот, шуңа күрә ачып җибәргәч инде Алла берсә тагын да күп концертлар куярга тырышабыз. Эльвира Хөснетдинова, Динә Газалиева, Александр Ярашов, Татарлар, Мәскәү. Төмәндә урта һөнәри белем бирү оешмаларының педагогик хезмәткәрләре арасында ел остасы дигән конкурс узды. Бәйге инде 4нче тапкыр үткәрелә. Һәм бу юлы бөтен Россиядән 89 катнашучыны җыйды. Алар 53 һөнәри белгечлек тәкъдим итә.
Милләттәшләребез дә әлеге конкурстан читтә калмады. Зур активлык күрсәтте. Тулырак төмәндәге хезмәттәшләребез сюжетында. Бу көннәрдә төмәндә ел остасы дигән мактаулы исем өчен көрәшергә дип Россия көллиятләренең иң яхшы укытучылары җыелган. Биредә алар үзләренең эш усулларын һәм заманча методикаларын күрсәтергә тиеш. Финал өлешенә 6000-нән артык катнашучы арасыннан иң көчле 10 кешене генә сайлап алачаклар. Добрый вечер. Хәерле кич. Без сезне ел остасы конкурсының йомгаклау этабында чын күңелдән сәламлибез. Ел остасы укытучылар арасында һөнәри осталык бәйгесе чын талантлар хәзинәсе дип оештыручылар. Ел сайын иң яхшы мөгаллим арасындагы сынаулар шәһәр, төбәк һәм бөтен Россия дәрәҗәсендә уза. Мастер года — это своего рода кадровый резерв. Ел остасы конкурсы урта һөнәри белем бирү системасында кадрлар резервы кебек, чөнки монда бер тапкыр катнашкан кеше алга таба да камилләшүен дәвам итә. Рената Садулин Ульяновск өлкәсендә узган этапта иң яхшы нәтиҗәләр күрсәткән мөгаллим. Бөтен Россия этабында чыгыш ясар өчен һәм сайлап алу турларын узар өчен бар көчемне туплады. Якыннарым һәм укучыларымның җан атуы да миңа ярышырга көч бирде, ди Ренат. Принимаю участие в данном Мин әлеге конкурста икенче тапкыр катнаштым. Узган ел үз төбәгемдә финалистлар санына эләктем. Тик призерлыкка кермәдем. Быел да бу мине дәртләндерде һәм үз-үземә быел нәкъ мин призер рәтендә булырга тиеш дигән максат куйдым. Лилия Имановага һөнәри юлында икеләтә бәхет елмая. Беренчесе һөнәр сайлаганда, икенчесе үз осталыгын конкурс финалистлары арасында күрсәтү һәм иң яхшылар белән тәҗрибә уртаклашу мөмкинлеге дип саный Чиләбе кызы. Әлеге конкурс төрле төбәкләрдән килгән укытучыларны берләштерә һәм безгә башкаларның иң отышлы тәҗрибәләре белән танышырга мөмкинлек бирә. Чөнки гадәти тормышта без сирәк аралашабыз, ә монда бик яхшы мөмкинлек бирелә. Бәйгедә Татарстан Республикасын Казан энергетика көллияте тәкъдим итә. Абитуриентлар саны елдан-ел арта һәм бу бик зур сөенеч дип горурланып сөйли көллият директоры Азат Хабибуллин. Нам нужны люди, которые занимаются... Безгә практика белән, хезмәт күрсәтү белән шөгыльләнүче кешеләр кирәк һәм бу кешеләргә көллиятләр, техникумнар белем бирә. Кыска вакыт эчендә моны өйрәнү һәм эштә куллану мөмкинлеген бирә. Бөтен Россия дәрәҗәсендәге конкурс берничә этапта уза. Төркем кейсларын шишу, ачык дәрес күрсәтү соңгы этабы иң катлаулысы. Монда укытучылар тупланган тәҗрибәләрен теориядә һәм практик дәресләр аша студентларга тапшырырга тиеш. Материалны укучылар аңлашырлык итеп бирү һәм аларны кызыксындыру җиңелләрдән түгел ди ярыш финалистлары. Урта һөнәри белем бирү системасының педагогик хезмәткәрләре арасында ел остасы конкурсының финалга үткән 10 катнашучысыннан тик берсе генә җиңүче исеменә лаек булачак. Диана Бикмуллина, Рөстәм Салтукиев, Татарлар, Төмән өлкәсе. Тапшыруыбыз ахырында кадерле укытучыларга мөрәҗәгать итәбез. Хөрмәтле мөгаллимнәр, сезне 5 октябрьдә булачак һөнәри бәйрәмегез белән котлыйбыз. Хезмәтегез авыр, әмма җаваплы һәм мактаулы. Балалар өчен ут йотучы да сез. Кайгырганда юатучы, дөрес юлны күрсәтүчеләр дә сез. Киләчәгебез сезнең кулларда. Зур рәхмәт сезгә, укытучылар. Ә без сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Элемтәдә булыйк.